Зейнің яшьләр ял паркында бердән булып сыйырчык оялары әләләр, кышларны кайгыртып җимлекләрдә ясаганнар. Игелекле гамәлгә Зейнең һәр белем йорты балалар бакчалары да кушылган. Һәр яз сайын кыш оялары ясап белү районда матур традициягә әйләнде. Bu кечкенә матур итәсебез килә, и балачагалар ял иткәндә, әти-әниләр дип әйтим инде, монда кем килә, күрсеннәр, что бу эш изге эш. Алла бирсә, бу безнең беренче елга түгел, былтыр да эшләдек, 3нче елда эшләдек. Алла бирсә, эшләячәкбез алдагы көндә дә шәһәребезне ямьләндереп, матуратып, табигатькә якынрак булып. Тату гаилә бакчасы да игелекле акциягә бик теләп кушылган. Табигатыбызны сакларга, кышларны кайгыртырга балаларны кечкенәдән өйрәтәләр биредә. Мы делаем благое дело для птиц именно, а мы делаем им домики, да. Во-первых, это сплочает семьи, идет активная работа с родителями, детей приучаем любить природу, ценить природу. Птицы очень важны и очень нужны. Всего из нашего детского сада была сделана акция тоже «Подари домик птичкам». Было изготовлено 28 скворечников и 5 кормушек. Тылсымлы әкият балалар бакчасы да канатлы дусларны каршы алырга ныклап әзерләнгән. Бүген алар уны җимлек ясап алып килгәннәр. Сыерчыклар турында шигырьләр сөйләп осталыкларын да күрсәттеләр. Без Тылсымлы әкият балалар бакчасыннан 13 сыерчык ясалып килдек. Балалар аларны өйләреннән әти-әниләре белән ясап килделәр. Бөтенесе бик шат, күңелле бүген монда. Яз килә, сизелә. Үз куллары белән ясаган җимлек ояларның кадерен белә балалар, чын күңелдән шатланалар. Канатлы дусларның яңа йортларга урнашуын түземсезләнеп көтәләр. Я с мамой, с папой, сестренкой делала скворечник из дерева. Скворечник нужен, чтобы птицам было не холодно и где поесть. Сыерчык оясы элү акциясе район буенча әле дәвам итәчәк. Канатлы дусларга оя бүләк итәргә теләүчеләр бу эшкә бик теләп кушыла ала. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.